бәйрәме артта калып, бүген инде чираттагы якшәмбе көне 24 февраль җитте. Яз башланырга бары 4 көн генә калды, дуслар. Миннән сиңа сәлам тапшыруы үзенең эшен дәвам итеп, бүгенге чыгышын башлый. Аның төп сәбәпчеләре райондашларыбыз, матур хатын-кызлар булыр. Экраннар алдына яңа Зимница авылында туып үсеп, бүгенге көндә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Гөлнара Мәхмүтовна Улюкаеваны чакырып калабыз. Бүген ул үзенең күркәм 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Шул уңайдан аның бар якыннары да бәйрәмен матурлап, иртәнге күркәм концерт бәйләме бүләк итәргә булдылар. Беренче котлау хатын тормыш иптәше Илдар Фәритович, уллары Айдар һәм Самир Улюкаевлар яза. Ниләр белән тиңлим икән мәхәббәтемнең көчен. Күкләрдән йылдыз төшерим, сөеклем синең өчен. Йылдыз гына төшерсәм мин, аз булыр хөрмәтеңә. Яратуым тулсын иде, наз булып йөрәгеңә. Кадерлем, егет чакта үземнең ярымны кайлардан табармын дип уйлана идем. Ә син миннән еракта түгел, 5 чакрым гына арабыз булган күрше авылда туыпсың. Кайнанам белән кайнатама рәхмәт әйтәсем килә. Бу дөньяга сине минем өчен тудырганнары өчен. Син минем җанымның яртысы. Син минем уйларымны, хисләремне тулайым биләп алган йөрәк ярым. Бүген синең күркәм юбилеең. Әле шундый яшь булуыңа карамастан, синдә ис китмәле тәҗрибә, олы хатын-кыз акылы. Син мине бер сүздән аңлаучан, яраткан законный хатыным. Рәхмәт сиңа газиз улларымны бүләк иткән өчен, аларга чын мәгънәсендә назлы әни булганың өчен. Уңды хатыннан тормышым, яратырлык кешем бар. Сөю күрмәгән адәмнең дөньялары диләр тар. Язмышларым иркен диңгез, сөеп сине туя алмыйм. Синнән башка бер минутта, Гөлнарам, мин тора алмыйм. Яраткан әникайыбыз, без кечкенә булсак та, синең кадереңне барыбер беләбез. Котлыйбыз сине матур юбилеең белән. Елаган минутларымда сиртә әнкәй яшемне. Минем өчен эшли әле ул хәзер бар эшемне. Үсеп җиткәч, без дә аңа итәрбез ярдәм бергә. Бик зур рәхмәт, бүләк иттең күркәм гомерләр безгә. Кадерле Гөлнара Мәхмүтовна, мәхәббәт хисе белән сугарылган бу хатны шундый ук якты, матур җыр дәвам итә. Тормыш иптәшегез Илдар Фәритович белән яраткан улларыгыз Айдар һәм Самирчикны бергәләп, матур үстереп, озын-озак гомер итегез. Тибен аз шишмәсе, әллә инде ихлас сөюдән, туңган йөрәгемнең бозы эри, яратамын дигән сүзеңнән. Яраланган йөрәгемне үттердең назга, коендырдың татылы назларга, гомерем буе canım tınışlandı yarın tapkanıga. Kolgan hünermeni sinsiz bəğrin, uzdır almam indi bir günüde. Yazmışım sin ışanışım buldun, yanımda bulşu ömürge. Üttürdün nazga, koyundurdun tatlı nazlarga. Ömrüm boyu barın kütken canım tınışlandı yarın tapkanıga. Yaranıgan yüreğimin üttürdün nazga, koyundurdun tatlı nazlarga.
hasretning bexit olmasın. Yazmışımni Xuday parlaytın, yalgızlıkka berük salmasın. Yaranıgan yüreğimin ütürdün nazgan, koyundurdun tatılın azılarga. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Yaranıgan yüreğimin ütürdün nazgan, koyundurdun tatılın azılarga. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Ömrüm boyu barın kütken canım, tınışlandı yarın tapkanıga. Gülnara Mahmutovna Ulukayeva'ga şirattagı qutlaularni yollaymiz. Яңа Зимница авылыннан әнисе Фәвзия Мирзаҗановна Богданова, Сызрын шәһәреннән апасы Гүзәлия, җизнәсе Дамир, балалары Диляра һәм Илназ Зимнуровлар иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ике кызым, күз нурларым, мин бәхетле анадыр. Гөлнарам да, Гүзәлем дә бик кадерле баладыр. Ләкин бүген Гөлнарамның якты гомер бәйрәме. Шуңа язам, шигырь итеп, аңа теләк бәйләме. Яраткан кечкенә кызым Гөлнарам, син миңа һаман да кечкенә. Тик сәгать уклары туктап тормыйча алга чаба. Алар үз чиратыннан гомер елларын саный. Менә инде синең 30 яшьлек юбилеең. Киявемә рәхмәт әйтәм. Әле ярый ул очраган синең юлыңда. Үземнән еракларга китмичә, еш кына кунакка кайта аласыз. Теләгем сиңа хатын кызның тулы булган бәхете. Гомерләрнең башы яңа, алда зур сәяхәте. Насып итсен ирең белән сөелешеп яшәргә. Миңа әни диеп, озак җылы итеп дәшәргә. Кадерле сеңелебез, апабыз, Гөлнарабыз, котлыйбыз матур юбилеең белән. Теләкләребез сиңа саулыкта, исәнлектә бар максатларыңа ирешергә. Хыялларыңның чынлыкка ашуын телибез. Апа сеңел булып яшәм, үзе бер бәхет җирдә. Уртак кайгы шатлыгыбыз, серләр дә уртак бездә. Әлдә ярый сине сеңелем тудырганнар дөньяга. Ялгыз түгел, мин бәхетле Гөлнарычкам булганга. Хөрмәтле Гөлнара Мәхмүтовна, әниегез һәм апагыз гаиләсе белән юллаган теләкләрне күргән җыр дәвам итә. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Biz bolsun deyip tırışıp gün itəbiz. Doğası uğur taptanlarını ümit bilen kütəbiz. Birge bir demlikte günne yemli buldurmuş. Bir-birilgen gümürdəsi matur yaşarga tırış. Birge bir demlikte günne yemli buldurmuş. Bir-birilgen gümürdəsi matur yaşarga tırış. Dostlar bulsun yanımızda, en yakınlar yanaşar. Qanatlı bo'lgan xiyollar Valga chaqirib indashar. Birga bir demlikda günne yemli bu turmush. Bir-birilgan g'umrda matur yasharga tirish. Birga bir demlikda günne yemli bu turmush.
Yollarını gül idik Bəxtlik şadlıqları bilen Birge ömürler kütik Birge bir demlikte Günne yemli bu durmuş Bir-birilgen ömürde Sin matur yaşarga tırış Birge bir demlikte Günne yemli bu durmuş Bir-birilgen ömürde Sin matur yaşarga tırış Bir-birilgen ömürde Sin matur yaşarga tırış Matur yaşarga tırış Матур теләкләр бәйләменә тагын бер кытлау хатын кушып китәбез. Бу юлы Гөлнара Мәхмүтовна Улюкаеваны кайнанасы Дамира Кәлимулловна, тормыш иптәше Фәргать Рәшитович, канигәче Гүзәл Фәритовна, уллары Булат һәм Амир Девятаевлар ихластан кытлыйлар. Бүген яраткан кызыбыз Гөлнараның 30 яшьлек юбилее. Әйе, кызыбыз, киленебез дип әйтергә телебез дә әйләнми. Гөлнарабыз матур тәрбияле бала. Ул безнең гаиләбезгә бик тиз кирип китеп, үз кешебез булды. Гөлнара, минем улымны бәхетле итүең өчен, аны бу тормышта рәхәтлек сизеп яшәтүең өчен, безгә матур оныкларыбызны бүләк иткәнең өчен зур рәхмәт әйтәбез. Гөлнарабызның һәр чак ашы пешкән, өе пөхтә. Ачык йөзе белән ул безне каршы алып, озатып кала. Аларга кунакка килүләре дә рәхәт. Бу шулай мәңге булсын. Әни диеп дәштең озакламый, үз иткәнгә газиз улымны. Аңа бирдең гомерлеккә диеп, йөрәгең һәм җылы кулыңны. Ят түгел син, үз кызыбыз сыман. Рәхмәт безне якын иткәнгә. Кылган игелегең кире кайтсын, савап булып гомер иткәндә. Кытлап бүген туган көнең белән Жыр йолладык сиңа бүләккә. Яшьлек чагың мәңге үтми янсын. Изге хисләр сиңа теләккә. Кадерле Гөлнара Мәхмүтовна, кайнанагыз Дамира Кәлимулловна, тормыш иптәше Фәргать Рәшитович, канияшегез Гүзәл Фәритовна, уллары Булат һәм Амир Девятаевлар сезне чын ярату һәм хөрмәт итү белән бер рәттән бу бәйрәм көнегездә кәефегезнең дә күтәренке булуын телиләр. Бүләккә матур җыр йырлыйлар. Бәхетле булыр өчен генә туадыр кеше җиргә, тик бәхеткә илтәр юллар.
жалғышып айырмасқа, yıllar aşağı üzülüp topkan, бәхетini югалтмаска, тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен нибары. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары, буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен нибары, бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен нибары. Ходай бәхет бирсен нибары. Гөлнара Мәхмутовна Улюкаевага чираттагы кытлау хатын, якыннары Галия Расимовна Рафикова, тормыш иптәше Вася, уллары Реналь һәм Вагиз юллыйлар. Гөлнарабыз, рөхсәт ит сине бу матур туган көнең белән кытларга. Илдарыбыз киленне дә сайлый белгән. Син безгә үз сеңелебез шикелле якын булдың. Әти-әниеңә сиңа шундый матур тәрбия биргәннәре өчен зур рәхмәт әйтәсебез килә. Синдә кешелеклелек сыйфатлары мулдан акыллыбыз. Сабырлыгыңа, түземлегеңә күз тимәсен. Җаныбызны шулай тыныч итеп, шатландырып, энебез Илдар белән озын-озак матур гомер итегез. 30 яшькә җиткән кызлар аңлый тормыш мәгънәсен. Таба башлый ир-ат белән дөрес тору хәйләсен. Килеп җиттең бу яшеңә, кытлыйк чын күңелдән. Яшә шатлыкка күмелеп, бәхет белән бүгеннән. Күңел күгең аяз булып, артсын иде шатлыгың. Тулы булсын, җитеп торсын тормышыңда байлыгың. Хөрмәтле Гөлнара Мәхмутовна, Галия һәм Гүзәл апагыз гаиләләре белән юллаган теләкләр чынга ашсын. Без дә аларга кушылып, сезгә юбилей көнегездә бәхет телибез. Kursen de, tanıma
Тапшыруыбызны дәвам итеп, Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Нурия Иматьевна Самирханованы чакырып калабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы ала. Беренче котлауларны тормыш иптәше Рәшит Рөстәмович, улы Рамил, килене Гөлназ, оныклары Сабина, Әмирхан һәм кызы Регина җиткерәләр. Гомеремнең яшьлек таңында очраткан гүзәл шәшкәм, Нуриям. Бүген синең генә түгел, ә инде гомумән гаиләбезнең матур гомер бәйрәме. Яраткан хатыным, дистәләгән еллар инде без синең белән матур гомер кичерәбез. Тормышыбызның мәгънәсе булып матур балаларыбыз, оныкларыбыз бар. Аңлыйсыңмы? Безнең гомерләрнең җитте матур чагы, рәхәт чагы. Әле шулай бик күп еллар бергә яшиселәр булса иде тагы. Хатынымның бүген юбилее, гомер уртасына җитештек. Яшь чакларда куйган максатларга шөкер Ходай бергә ирештек. Балаларым өчен рәхмәт әйтәм. Шын ир итә алдың син мине. Котлап матур юбилеең белән яратам дип әйтәм мин сине. Сөекле әнкәебез, Аллага шөкер, тагын бер түгәрәк булган матур юбилеең җитте. Хатын-кыз гомерендә бу юбилейны иң мөһиме диләр. Бәлки шулайдыр. Тик безнең өчен синең һәрбер бәйрәмең дә кадерле. Синнән еракларда яшәсәк тә, күңелебез белән без синең янда. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Әнкәемнең бәйрәменә җыелышып кайтабыз. Сыкланып гомер юлыңа синнән үрнәк алабыз. Синдәй әбекәйләрне дә табып булмас дөньяда. Әле ярый син бар бездә, без бәхетле син барда. Иң зур булган теләгебез 100 яшькә кадәр яшә. Булырбыз без терәк сиңа, һәр чак бердән янәшә. Хөрмәтле Нурия Иматьевна, тормыш иптәшегез һәм бала оныкларыгыз юллаган музыкаль бүләк сезгә сәлам булып яңгырый. Гүзәл туган көнегез котлы булсын. Siz минем белән биергә теләмисезме? Юк, теләмим. Нәрсә телисез? Җилектән баш тартмас идем. Җиләк тик җиләк. Исеңдәме, ялгыш кына син үземә күзләр салдың. Ә мин юләр шуннан бирле телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Исеңдәме, ялгыш кына иңнәремә башың салдың. Ә мин юләр шул мизгелдән башсыз калдым, ашсыз калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Сез безнең белән биергә теләмисезме? Юк, ардым. Исеңдәме, ялгыш кына колагыма бер сүз салдың. Ә мин юләр бу юлда телсез калдым, өнсез калдым. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр диеп, юләр булсам булыйм әйдә. Ә шулай да син
хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр дия, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, юләр дия, юләр булсам булыйм әйдә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Шулай да син бит хәзер үземнеке бөтенләйгә. Үземнеке бөтенләйгә. Нурия Ниматьевна Самирханованы ихластан 55 яшьлек гүзәл туган көне белән кодагыйсы Гүзәл Хәнәфиевна Исмаилова һәм кызы Гөлшат котлыйлар. Кадерле кодагыебыз, бүген синең матур 55 яшьлек юбилеең. Бәйрәмеңә рәхәтләнеп җыелабыз. Тормышыңа синең сокланып карыйбыз. Тулы гаиләңнең җылы җаны син. Тормыш иптәшеңә тугрылыклы хатын, балаларыңа газиз ана, оныкларыбызга яраткан әбекәй. Безгә исә ачык йөзле кодагый булып яшисең. Сине район күләмендә дә белмәгән кешеләр бик аздыр. Син барысы белән дә уртак тел табып, дуслаша аласың. Бу матур эчке сыйфатларың тышкы гүзәллегең белән дә туры килә. Гаиләңдә бәхет тәмен тоеп, безнең белән аралашып, алга таба да шулай матур гомер итсә идең. 55-ң кодагыем килеп җитте бүгеннән. Яусын бәхет яңгырлары Хак Тәгалә күгеннән. Картаям дип уйлый күрмә, бу уртасы гомернең. Бәхетле көннәргә илткән ошылары күңелнең. Кодагыйга чын йөрәктән телим тулы исәнлек. Гомерләр азагынаша бөтен бәхет җитәрлек. Хөрмәтле Нурия Ниматьевна, кодагыйгыз Гүзәл Хәнәфиевна Исмаилова һәм кызы Гөлшат бүләккә матур җыр яңгыратырга үтенәләр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез. Сәлам. Гадәтләрне саклыйбыз. Авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч пычмак бәлеше пешереп, икиш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчы, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Суда батмый авылның йылдызлары, авылны гүл бакча итә кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә авылның уңганнары. Сыерында савабыз, biz пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта утынында ярабыз. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый авылның йылдызлары. Авылны гүл бакча итә кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә авылның уңганнары. Элгер егетләр ярый тәшибәр авыл кызларын, саклап яклап яшәр өчен җирдәге йылдызларын. Уңган тырыш булсын һәр чак авыл егет кызлары,
Ишелеп балкып кына турсын Татарның авыллары Герештән дә курыкмайбыз Без бит авыл кызлары Утта янмый суда бай Авылның йолдызлары Авылны гөл бакча итә Кызларның булганнары Шәһәрне дә ямьләндерә Авылның уңганнары Бер эштән дә курыкмыйбыз Без бит авыл кызлары Без бит авыл кызлары Без бит авыл кызлары Вау вау апарам Вау вау апарам Вау вау апарам Вау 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 апарам Вау вау апарам Вау вау апарам Вау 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 Нурия Имантьевна Самирхановага юлланган тагын бер котлау хатын алдык. Бу юлы якын дусты Мордахович Эльмира Абдулхаевна, уллары Альберт һәм Азат, Мурманск шәһәреннән Рәйсә Калимулловна, Рафаэль һәм Катя үзләренең бар җылы теләкләрен җиткерәселәре килә. Нурия Имантьевна әлеге котлау хаты теләкләр белән генә түгел, ә инде якты хатирәләр һәм рәхмәт сүзләре белән дә тулыланган. Без Нурияны дустыбыз гына түгел, ә инде якын кешебез, туганым шикелле күрәбез. Балачактан ук без аралашып, дуслашып үстек. Күп балалы гаиләдә үскән бу кызның балачактан ук уллары уңган иде. Шунлыктандыр инде ул тегүче һөнәрендә сайлаган. Үсеп җиткәч, гырләтеп, туйларын уйнадык. Аннары гаиләләр белән аралаша башладык. Рәшит тә безне үз кешесе шикелле кабул итте. Безнең бар бәйрәмнәр дә уртак булды. Язмыш дигәннәре төрле сынаулар аша үткәрә. Мин кулаткыда ялгыз калгач, иң зур ярдәм күрсәтүчеләр әлеге гаилә булды. Хәтерлисеңме, Нурия? Кибеттә бит ул чакларда бар әйберне дә табып булмый иде. Тик минем өстемдә һәр чак мода үзгәргән саен яңадан яңа матур киемнәр синең кулың белән тегелеп киелде. Беренче баламны тугач та чыгарыр өчен махсус конвертны да син тектең бит. Төрле чаклар булды бездә. Хәзер инде Кулаткага кайткан саен кунаклар йөришеп, Рәшитнең мунчасы гел яккан, Нурияның табыны кырган. Алар беренчеләр булып, мине дә, абыемның гаиләсен дә кунак итәләр. Нуриям, бу матур юбилееңдә сиңа рәхмәт сүзләре белән бергә иң җылы теләгемне, саулык телисем килә. Алга таба да шулай дуслык хисләрен саклап, матур гомер итик. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Дустымның юбилеена теләкләр әйтер идем. Хәлләремнән әгәр килсә, мин очып җитер идем. Ара ерак, шалтыратып котларга сине булдым. Без дусларың бәхетенә күрәсең, җаным тудым. Синдәй гүзәл кешеләргә кызганмыйк теләкләр. Аз булыр юбилееңдә сиңа биргән бүләкләр. Балаларың шатландырып, сөендереп торсыннар. Якыннарың янәшәңдә һәр чак синең булсыннар. Хөрмәтле Нурия Имантьевна, дустыгыз Мәскәү шәһәреннән Эльмира Абдулхаевна Мордахович, уллары Альберт һәм Азат, Мурманск шәһәреннән Рәйсә Калимулловна, Рафаэль һәм Катя юллаган бу хатны дәвам итеп, матур җыр тыңларга сезне чакырабыз. Бәхетле булыгыз.
син табын түрендә якының белән бергә туганнар белән бергә туган көн елга бер генә тик кадерен белгәнә утыр син табын түрендә якының белән бергә туганнар белән бергә Яудырып күзге теләкләр зыңгылдасын бакаллар исәнлек бәхет шатлыклар китерсен туар таңна китерсен туар таңнар туган көн елга бер генә тик кадерен белгәнә утыр син табын түрендә дусларың белән бергә туганнар белән бергә туган көн елга бер генә тик кадерен белгәнә утыр син табын түрендә якының белән бергә туганнар белән бергә утыр син табын түрендә якының белән бергә туганнар белән бергә дусларың белән бергә Кадерле дуслар, тапшыруыбыз азагына якынлашты. Хатларыгызны алга таба да көтеп калабыз. Озакка түгел генә сау буллашам, үзегезне саклагыз.